Балаларым biraz ауырып кетсе, көңілім түшә, өзім кейсізленем. Төннәремдә тыныш кына ята алмыйм, ярдәм итү юлларын эзләнәм. Изге теләкләрем әйтәм эчтән генә, иреннәрем дуга пышылдый. Авыры бит ул бер эләксә, китәргә дип, ашыкмый да бердә, пышынмый. Шалтыратып күреп, хәлләрен белсәм, кәефләрем biraz яхшыра. Балаларым, аныкларым күрсәм, куаныштан йөзен яктыра. Бар теләгем шул, балаларым, исән, имин була күрегез. Сездән башка яшәү түгел. Раббым сакла, шуны белегез. Автор Гөлнур Галимова.